фажигаларның узган якшәмбедә булганы 10 декабрьдә Актаныш районындагы Тыңламас авылындагы янгында бер кешенең гомере өзелә. Суыкларда бу йортта су үткәргеч торба каткан. Аны җибетү өчен хуҗалар җылыту җиһазы урнаштырган була. Кыска ялганыштан ут чыккан, өйләрен ялкын камап ала. Гараж түбәләренә паргаша әле. Кызый. Тегенә пешенә янып китмәсен өчен карап тордык. Ышкыны бакчартына хәллек ишадырын. Бу йортта яшәүчеләр утны үз көчләре белән сүндергә тырышкан. Вакытында коткаручыларны чакырмау аяныч хәлгә китерә ди белгечләр. Гаилә башлыгы һәлак булган, хатыны авыр тән җәрәхәтләре алган. Аны башта Актаныш районы үзәк хастаханәсенә, соңыннан Яршалыдагы ашыгыч медицина ярдәме хастаханәсенә озаталар. Җылыткыч приборларын кулланганда безнең яңа шу сәбәпләре кискен арта. Шуңа күрә киләчәктә инде безнең яңа ел бәйрәмнәре көтелә. Әлеге бәйрәмнәрдә без гирляндалар кулланабыз өйдә. Шуңа күрә әлеге приборларны кулланганда саклык чараларына игътибар итсәгез иде. 9 декабрьдә Кукмараның Планетар урамында бер йортта ут чыгып, бөтен каралты куралары янып бетте. Әлеге гаилә узган елны өйләрен яңа елга үзенчәлекле итеп бизәү буенча беренче урынны алган. Быел да төрле утлар эленгән була. Әмма фаҗига аның белән бәйле түгел ди янгын сүндерүчеләр. Йорт хуҗалары тавыклар тугмасын өчен сарайга электр миче урнаштырган була. Нәтиҗәдә 75 яшьлек хатын-кызның гомере өзелә. 76 яшьлек ир-атны янгын сүндерүчеләр коткара. Аны төтен белән агулану сәбәпле хастаханәгә салалар. 49 минуты на пункт связи 117 пожарно-спасательной части от граждан. 9:19 минутта янгын сүндерү һәм коткару частенә хәбәр килде. Без барып җиткәндә өйнең түбәсе, мунча һәм гараж яна иде. Йорт хуҗасы әтисен алып чыгуын, әнисенең өй эчендә калуын әйтте. Әмма аны мунча белән тоташтыручы коридорда көчле ялкын булу сәбәпле анда керә алмадык. Кукмара район хастаханәсендә зыян күргән ир-атның хәле яхшырганлыгын әйттеләр. Республикага килгән зәмхәрир суыклары вакытында янгын очраклары 57%-ка артты ди гадәттән тыш хәлләр министрлыгы вәкилләре. Әйтик, 1 декабрьдән 5-сенә кадәр 42 очрак теркәлсә, 6-сыннан 10-сына кадәр 66. Фаҗигаләр нигездә җылыту җиһазларын дөрес кулланмау, аларны күзәтүсез калдыру һәм электр шелтәрләренең төзек булмавы сәбәпле килеп чыга диләр. Брать только холодный период, то основной причиной является нарушение правил устройства эксплуатации. Салкын вакытта янгыннарның 48% электр җиһазларын дөрес кулланмаудан килеп чыккан. 20% ут белән саксызыш итү, 19% мич ягу кагыйдәләре бузылу сәбәпле. Тоже 19%. Шушы вакыт эчендә 4 кеше һәлак булган, алар электр җиһазларын дөрес кулланмаган ди белгечләр. Надо производить ревизию. Елга бер тапкыр булса да электр розеткаларын һәм чыбыкларын тикшерергә кирәк. Алар ватык һәм өзек түгелме? Җиһазларны бер юлы кабызганда көчәнеш килмиме? Мичнең төтен чыгу юлын һәр даим чист тартып туру мөһим. Эшләп торган электр җиһазларын күзәтүсез калдырырга ярамый. Өйдә янгын сүндерү җайланмасы булса, бигрәк тә яхшы. Ел башыннан республикада 4568 янгын чыккан. Бу узган елның шушы вакыты белән чагыштырганда әзрәк. Әмма зыян күрүчеләр һәм үлүчеләр саны күбрәк. Ут эчендә 125 кеше һәлак булган. Бу 10-га артыграк. 182 кеше төрле тән җәрәхәтләре алган. Коткаручылар янгынны кисәтү чаралары урнаштырырга киңәш итә. Аның ярдәмендә шушы көннәрдә генә 2 гаилә исән калган. Шулпан Касыймова, Данил Филатов, Яңа гасыр каналы.